Эфирден алықлар вақты студияда Осыны Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. 152 кіші сусыз, утсыз һәм элемтәсез қалам. Әлмәттә масштаблы өйрәнүләр узды. Татар халқының бүйік мәгърифәтчесе. Әлмәттә Ризаддин Фәхреддин мирасы буенча чираттагы конференция үтте. Бүйік шагыйрь тууына 140 ел. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда Абдулла Тукайны искә алдылар. Әлмәтле салкын суга эләгә. 152 кеше сусыз, утсыз һәм элемтәсез кала. Аларның 52-се балалар. Шушындай сценарий вакытында коткару хезмәтләре үзләренең нәрсә эшләячәген һәм кешеләрне ничек коткарачагын кабатлады. Бүген шәһәр сусаклагычы янында масштаблы өйрәнүләр узды. Батучыны салкын судан чыгарырга, 1 сәгать эчендә 50дән артык кешенең гомерен саклап калырга һәм гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен бетерергә коткару хезмәтләренең эшен без дә күзәттек. Коткару түгәрәге һәм төгәл координация. Батучыны санаулы минутларда табып, ярга чыгаралар һәм ашыгыч ярдәм бригадасына тапшыралар. Табиблар шунда ук туган кешегә беренче ярдәм күрсәтә. Сейчас мы будем устанавливать вам внутривенный катетер и вливать вам теплую жидкость для согревания внутренних органов. Для того, чтобы согреть человека, мы используем термоодеяло. Чтобы согреть человека изнутри, мы использовали внутривенный катетер и теплый физиологический раствор. Сценарий буенча шәһәр сусаклагычында су күтәрелү нәтиҗәсендә тулы бер торак секторына су баса. Табигать тозагында 152 кеше, шуларның 52-се балалар. Өйрәнүләрнең бурычы аларны коткару буенча операцияны оештыру. Тренировка барышында ашыгыч хезмәтләр җитәкчеләр составын җыю, бурычлар кую, кешеләрне һәм чараларны әзерлеккә китерү, шулай ук авария коткару эшләрен үткәрү, халыкка хәбәр итү үткәрелде һәм эвакуацияләү сулары кабатында. Бүгін қарашта біздің ішлеу бойынша МЧС, МВД, ЖКХ қызметлері бір-бірсіне болушуын кішілерге ярдәм ету, оларны құтқару, кішілерінің сәламәтлігін текшеру, оларға урын әзірлеу. 152 шартлы кешенең гомере коткарыла. Аларны 13-нче мәктәпнең вакытлыча урнаштыру пунктына эвакуациялиләр. Укуларда барлыгы 50дән артык белгеч, 20 берәмлек техника катнаша. Гадәттән тыш хәлләр очрагында ашыгыч хезмәтләр генә түгел, масса күләм мәгълүмат чаралары да эшли. Безнең максат халыкка дөрес мәгълүматны оператив рәвештә җиткереп тору. Бәлә зонасында хайваннар да була. Алар белән эшне өйрәнүләрдә катнашкан ветеринария хезмәтләре алып бара. Аларның бурычы үлгән хайваннарның гәүдәләрен табу һәм утилләштерү. Точно, вон же. Больше? Да. Вон она лежит, хвостом дрыгает. Сейчас наша задача обеспечить. Хәзер безнең бурыч вакытлыча урнаштыру пунктының нормаль эшләвен тәэмин итү, өстәмә зыян күрүчеләр булу яки булмау куркынычын бәяләү өлешендә чаралар үткәрү. Су басудан соң суны суырту һәм территорияны нормага китерү белән шөгыльләнүче хезмәтләргә дә эшкә керешергә вакыт. Откачкой и приведением в норматив после подтопления территории также уже пора приступать к работам. Күзәтүчеләр барлык катнашчыларында куелган бурычларны үтәвен билгеләп үтте. Команда штаб тренировкасы уңай бәя белән тәмамланды. Ел сайын апрельнең соңгы атнасында медицина хезмәткәрләре сәламәтлекне саклауның төп инструментына вакцинациягә игътибар итә. 2026 елда бөтен дөнья иммунитетны ныгыту атналыгы 24 апрельдән 30 апрельгә кадәр уза. Шул уңайдан табиблар гади һәм мөһим кагыйдәләрне искә төшерә. Кечкенә Есения көтелмәгән авыртудан елап җибәрә. Әнисе аны Б гепатитына каршы чираттагы вакцина ясарга алып килә. Ә менә абыйсы киресенчә процедураны җиңел кичерә һәм хәтта камерага да елмая. Анастасия Тимофеева балаларына прививкаларны милли календарь буенча вакытында ясый. Өстәмә ротавирус, ветрянка һәм толпан энцефалитыннан да вакцина ясаткан. Сейчас еще настало время клещей. Мы живем в своем доме, поэтому хотелось бы его тоже обезопасить. Так все у нас прививки по календарю и сверху ставим тоже прививки. Олеся Лукманова табибка кечкенә улы Ризел белән килә. Ул да вакцинация кеше сәламәтлеген саклауның иң ышанычлы ысулларының берсе дип саный. Минемчә, прививкаларны график буенча ясап барырга кирәк, чөнки хәзерге заманда төшерләр
Төрледән төрле şeyler килеп чыгып тора, мутацияләнәләр. Һәм балаларның сәламәтлеген кайгырткан һәрбер ана вакытында ясап барырга тиеш дип уйлыйм. Балалар поликлиникасында билгеләп үтүләренчә, 30-40 ел элек меңләгән бала гомерен үзгән күп кенә куркыныч инфекцияләр бүген контрольдә тотыла. Һәм монда зур рольне планлы иммунизация башкара. Безнең бәләкәй балаларның аякларына гепатиттан беренче вакцина ясала. Аннан соң 3-4 көннән соң БЦЖ вакцинасы ясала. Ул туберкулездан балаларны сакландыра. Шуннан соң инде икенче атнадан безнең ротавирусный инфекциядан авызга тамылатырган вакцинация бар инде. 38 градуска кадәр температура, баланың бераз көйсезләнүе. Булар берничә көнгә сузылырга мөмкин булган реакция. Ә менә менингит, столбняк яки авыр кызамык нәтиҗәләре бала белән гомерлеккә калырга мөмкин. Шуны истә тотырга кирәк. Вакцинация ул үз организмны саклауына түгел, ә җәмгыять сәламәтлегенә дә үз өлешен кертү. Иң начарлардан инде ул үлем хатирәсе инде. Әгәр дә бала ишерләсә, аларның инде озак ширләве була. Тагын осложнениялар була инде ул балаларның. Һәм шуңа күрә без бик телибез инде әти-әниләрдән шул вакцинацияларны ясауны. Чөнки безнең балалар, аларның иммунитетлары бик аз. Әлмәт районында 95% балаларга вакцинация ясатылган. Бер ел элек бу сан 92% дәрәҗәсендә булган. Медицина хезмәткәрләре вакцинациядән баш тарткан гражданнар белән планлы эш алып бара. 90 ел элек 1936 елның 12 апрелендә бөек мәгърифәтче Ризаттин Фәхретдин вафат булган. Әлмәттә аның мирасы 6-нчы Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясендә фикер алышу үзәгенә әверелде. Анда бөтен дөньядан кунаклар, шул ук Ризаттин Фәхретдинның туганнары катнашты. Чарада хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова да булып кайтты. Илебезнең төрле почмакларыннан килгән хөрмәтле, мөхтәрәм кунакларыбыз, укытучыларыбыз, мөгаллим-мөгаллимәләребез һәм укучыларыбыз. 6-нчы Бөтен Россия конференциясе Әлмәттә илнең әйдәп баручы тарихчыларын һәм педагогларын җыйды. Очрашу Россиядә халыклар бердәмлеге һәм Казанда ислам мәдәнияте елына багышланган. Бу очраклы түгел, Риза Фәхретдин төрле мәдәниятләр һәм халыклар арасындагы мөнәсәбәтләр турында да язган. Залда утыручы кунаклар арасында аның нәсел дәвамчылары да бар. Елайсым килә. Аны шулай зурлаган өчен Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтәм. Менә шундый шат. Мин инде әйтеп була, регулярно йөрим инде менә шундый тантаналарга. Бик зур рәхмәт инде менә Җәләра ханымга инде музейны алып бара, инде музейны җитештерә. Ран-Нур нәшриятына менә нефтчылар ягыннан да нашариятлары аларның. Инде район хакимиятларына бик зур рәхмәт инде. Конференцияда катнашучылар арасында журналист, безнең Мирас журналы вәкиле Ленар Губайдуллин да бар. Ул үз чыгышында Ризаттин Фәхретдин хезмәтләренең укытуда ярдәм итүен билгеләп үтте. Һәм монда инде безнең шушы Әлмәт төбәгенең моның белән шушы шәхес белән кызыксынуы, менә шундый конференцияләр оештыруы, аның әле китапларын, җыентыкларын бастырып чыгаруы, музей эшләве бу инде һичшиксез нур өстенә нур. Бу бик яхшы күркәм гамәл һәм бу инде әлбәттә күңелне сөендерә. Ризаттин Фәхретдин 60-тан артык китап калдыра. Фундаменталь тарихи әсәрләрдән алып балалар тәрбиясе, хатын-кыз һәм ир-ат хокуклары турында күрсәтмәләргә кадәр. Бөек якташыбызның әсәрләрен саклау һәм популярлаштыру безнең бурыч, дип ассызыклый чара кунаклары. Риза казыйның иҗаты белән якыннан таныш. Без заманасында беренче булып аның китабын чыгарган идек. Монда выставкада бар безнең китап 99 елны. Шул китаплардан башланды безнең серия мәшһүр татарлар дигән. Конференцияның пленар өлешендә Фәхретдин идеяләрен заманча мәктәп программаларына кертүгә, туган татар телен саклау турында фикер алыштылар. Чараның алып баручысы Риза Фәхретдин мемориаль музей җитәкчесе Диләрә Гыймранова. Шуңа күрә мин уйлыйм инде бу эшләр дәвамлы булсын. Киләчәктә Риза Фәхретдинның мирасы өйрәнелеп, тормышта кулланылып, гамәлгә куелып, һәр барчасы да бастырылган китапларны укып, балаларын тәрбияле итәргә тырышсыннар һәрбер ата-ана дигән ниятә калабыз. Алса Әхмәтҗанова, Артем Брехачев, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
26 апрель Тукай туган көн. Быйыл бүйік шағырыбыз тууға 140 ел тула. Шул оңайдан дөньяның татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә дә төрле чаралар каралган. Бу датаны Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейда да шитләтеп узмадылар. Тукай кичәсендә Рәдифә Нугманова булып кайтты. Тукайның тормыш юлы һәм иҗаты буйлап сәяхәт лицей укытучылары, укучылары һәм аларның әти-әниләрен берләштерде. Алар тамаша залында да, сәхнәдә дә бергә булды. Гәрчә анда тулмасам да, мин бераз торган идем, җирне әзмәс тырмалап чәчкән идем, урган идем. Тукайның әлбәттә популярлыгы бар, чөнки балалар бу исемне ишетәләр. Аэропортта, урамнарда, паркларда, һәрбер җирдә һәм әлбәттә әдәбият һәм татар теле программасында ишетмәүчеләр юктыр. Һәм һәрбер елны инде без дә ассызыклап шундый Тукайга багышланган атналар, атналыклар, бәйрәмнәр уздырабыз. Безнең Әлмәтебездә дә күпчелек мәктәпләрдә ул бер традицияга әйләнгәндер. Күбәләк, әйтәле күбәләк, сөйләшеп бергәләп. Театралештерелгән тамашада Нәни Габдулладан башлап шагыйрь Тукайга җиткән милләттәшебез образы яктыртылды. Аның бишек җырлары яңгырады, балалар өчен язылган шигырьләре сәхнәләштерелде. Әкияти су анасы, шүрәлеләре дә бу кичне бизәде. Бу бик җиңел уен булып күренә. Үзе көчле сыман күренә. Бүйік Тукайыбызның туына 140 ел тулу уңайыннан чараларның төп өлеше әлбәттә инде калабызда Тукай туган көнне 26 апрельдә узачак. Чараның рәсми өлеше сәгать 10-да ачык дип игълан ителә һәм бу көнне шулай ук Җиңел канатлар урам театрыннан премьерада булачак. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кулшәриптә авыл тарихына, республикада хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы, Россиядә халыклар бердәмлеге елына багышланган зур мәдәни чара узды. Бу кичтә биредә 9 авылдан иҗат коллективлары чыгыш ясады. Авыл мәдәният йортында авыл осталарының кул эшләнмәләре һәм милли ризык күргәзмәсе дә оештырылган иде. Әлмәт районының 10 торак пунктларыннан коллективлар бер сәхнәдә берләште. Бу концерт кына түгел, бу безнең уртак тарихыбызны барлау дип билгеләп үтте программаны ачып авыл җирлеге башлыгы. Мондый бәйрәмнәр кирәк, авыл халкына бик күп кирәк. Ешрак булсын, күбрәк булсын, бик күңелле уза. Яхшы әйбәт. Чуаш рус халык җырлары керәшеннәр ансамбле чыгышы программа күп милләтле төбәгебезнең мәдәни мирасын барлый. Без шушы Кушәрип авылы белән һәр вакытта берлектә булдык. Күбесе белән бергә эшләдек. Классташларым бик күп шушы авылда. Элек-электән аралашып, туганлашып, татулашып, бергә кодагыйлар булып яшәп килделәр. Бүген көнгә дә шулай итеп яшиләр. Сәхнәдә өлкәннәр белән бергә балалардан Камил Бабаевның Кулшәриптә әби бабасы яши. Музыка мәктәбендә 1-нче елын укыса да, тамашачылар каршында яратып уйнаган. Мне выступать, в общем, понравилось. Зрители мне все аплодировали. Концерт белән берәттән халыклар бердәмлеге елын гәүдәләндерүче осталар күргәзмәсе дә оештырылды. Кулшәрип һәм күрше авыллардан килгән осталар шигү бәйләнгән эшләнмәләр, милли ризыклар күрсәттеләр. Мондый чаралар башка авылларда да узачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сафитлар яктылыгы, соңгы дубльләр һәм хисләрнең шиктән тыш дулкынлануы. Луч телекомпаниясендә Әлмәтнең Алтын тавышы вокал проектының 3нче сезоны төшерелеше тәмамланды. Җиңүчеләр исемлеге билгеле. Бүләкләү тантанасыннан Ләйсән Галиева. Вайыннарым сагындыра
шишмәләрнең шелектер аккан суларын итүра белгән булсаң. Сойлап алу этабына иң яхшы 25 җырчы үтү мөмкинлеген алды. Ләкин проект кагыйдәләре буенча клип төшерү барышында жюри әгъзалары иң көчле унарлыкны билгеләргә тиеш иде. Матур җегет. Да, видно, что человек подготовился и песню красивую, хорошую подобрал. Ну, чуть надо еще свободнее, да? Немножко расслабиться. Прямо вот. Ну, это легко сказать, да, расслабиться. Не каждый день часто. Матур. А так у вас красивый голос. Бу сезонның төп айырмасы экспертларның эш форматы. Телекомпания өчен юбилей елында профессионал булмаган җырчылар бәйгесе жюриның шәхсән катнашуы белән узды. Без аларны сойлаган җырлары буенча, күбесенчә оннары өскиннәр буенча, артистизм буенча, гомумән матур тембр тавышлары буенча, инде тавыш белән буенча, вокал буенча күбрәк сөйлибез. Жюри үз карарын кабул иткәнче тагын бер бүләкнең язмышын ВКонтакте төркеме тамашачысы хәл итте. Тавыш бирүчеләр саны 1500-гә җитте. Игелек үзең, алтын әйткән сүзең, син бар чакта һаман баламин. Төп көрәш Зилә Саримова белән Рамис Исмагилов арасында барса да, 3нче урында ышанычлы утырган Илназ Закиров тавыш бирү тәмамлануга соңгы 50 минут эчендә беренчелеккә күтәрелә. Башта беренчелектә барып, менә аннан соң Илназ безнең беренчелекне 5 минут эчендә күтәрелеп алды. Әлбәттә, аңарга молодец, үзенең миссиясын үтәде. Һәрбер талантлы кешене зур аудиторияга чыгару өчен бик зур проект дип әйтер идем. Луч телекомпаниясына бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Кыска вакыт эчендә Илназ якындагы көндәшеннән 65-кә узып китә. Ул 462 язылучы тавышы җыеп, халык тавыш бирүенең абсолют җиңүчесе булды. Ләкин проектның төп серлелеге әлегә саклана. Кем соң ул Әлмәтнең алтын тавышы исеменә лаек булучы? Бу сорауга җавапны иртәгә 25 апрель беләчәкбез. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.